Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Баязит Бикбай козгын. Бер кызгын мактанып какты канаттар. Күз аскансы түбән калды болыттар. Куяндар куркышып кауга һыенды. Хайраудан бар асыл коштар тыелды. Усаул, тиңдәшен тапмай һавала, түбән калгандарды хукмай хангала. Бына ташка сыгып яшь аусы басты. Киреп кулас кереш тартты, угатты. Язлыкманы яшь аусы угатуда. Кызгының капланып төште батуга. Ята ул тырпырап, тын да алмай. Көсәнһәлә канаттарын кагалмай. Хо! Кайда күз? Горурлык кайда булган? Хәзер инде сезен дә куркмай унан. Әкияттә хакыйкать.